тыныш кайный. Мин дә шул тормышның уртасында басып кайнашам. Бер Раббыма дәшеп ярдәм сорыйм, теләгәнчә булдыра алмасам. Ул ярдәмен сала, озак тормый, күңелемне шуңа төшерми. Әмма гомер буе зарланып яшәгән кешеләргә һич тә төшенмим. Кайберәүләрнең бөтен яшәүше зарлануга гына корылган. Бар нәрсәгә гүя башкалар гаепле, әйтерсең кешечә яшәү тыелган. Күп сүз сөйләгәнне ошатмыйм мин. Артык зарланганны яратмыйм. Кеше зарын тыңлап ярдәм итсәм дә, үзем җиһанга зарлар таратмыйм. Тыйнак булу килешә, җыйнак булу һәрбер эштә һәм дә тормышта. Кеше булып тугач, кеше булып калыйк. Раббым биргән безгә тормышта. Автор Гөлнур Галимова.